Xayrlı ki, Şerşembe'nin tüp haberleri bilen efirde Tatarastan haberleri programısı stüdiyada Fəniz Kamal işli. Bugün Künyak Afrika Respublikasındağı BRICS Sammitinde Rossiya Prezidenti Vladimir Putin mühim bildiriyor yasadı. İl jetekçiligi kilesi forumuna Qozanda ötkərgə niyetli. 2024 yılda Rossiya BRICS'te reislik itecek. Esingizge çürəbisi bu uyuşma Braziliya, Rossiya, Hindistan, Qıtay hem Künyak Afrika Respublikası birligin təşkil ite. Ona kirgen iller xalq sonu, meydana hem içki tulayın produkt kulemi boyunca dünyanın en zor 10 devleti isimliginde tura. Встречу БРИКС на высшем уровне мы намечаем провести в октябре 2024 года в городе Казани. Конкретные даты согласуем с коллегами по дипломатическим каналам. Также состоятся мероприятия в хорошо зарекомендовавшем себя формате БРИКС плюс Outreach. В ходе нашего председательства мы намерены сделать все, чтобы эффективно способствовать реализации решений, принятых на нынешнем саммите. Rüstem Minixanov her yılına Respublika gün aldığından Tatarastan rayonlarına yol tuta, jey davamında boşkarılgan işlerge beye bire. Tüzülüş hem kapital remont boyunca Respublika programmalarının ütelişin qori, urup jey işleri barışı bilen tanışa. Bugün erten Respublika reisi Zeyge bardı, bu rayonda urak tamamlangan indi kuruluk ziyan salsa da 10 yılına qoratan oşar tügel gektarından 26 tsengir çıqqan. Emine tirlikçilik tormağındağı işçenlikке Rüstem Minixanov şilte bildirdi. Ne işin? Bu haqda Rüzel Şaripov. Зәй ипподрома район эшчәнлеге белән танышуын Рөстәм Минниханов биредән башлады. Монда аны авыл җирлеге башлыклары, аграрийлар каршы алып, тармакның үсеше турында сөйләделәр һәм быелгы уңыштан пешерелгән икмәк белән сыйладылар. Это весенние полевые работы. Быел зәйдә ашлыкны беренчеләрдән булып узган җомгада ук җыеп бетерәләр. Гектарыннан уртача 26 центнер, гомумән 93 мең тонна уңыш чыккан. Җәйнең кыры, язның кыраулар белән килүе кайбер культураларга зур зыян китерде диләр. Әйтик, быел арпаны тиешеннән 2 тапкырга кимрәк җыеп алганнар. 9-11 май көннәрдә безнең районда 10-12 градус суык булды. Безнең чәчкән тишелеп чыккан арпаларның кырау сукты, башакларның кырау сукты. Ел сайын ала торган 45-55 центнер арпадан уңыш ала алмадык, барысы шул 25 тирәсе генә булды. Әмма халыкны эш белән тәэмин итәр өчен үсемлекчелек белән генә шөгыльләнү җитми, ди Рөстәм Минниханов. Районда мөгезле эретерлек санын кискен киметкәннәр өчен тәнкыйтьләде. Акой животноводство бар, нечто эшләргә уйлыйсыз? Авыл халкы нәрсә белән яшәр? Район бар бит, халык бар. Авыллар бар, сез монда авылларны бетерергә исәплисезме? Siz кая карыйсыз, нәрсә уйлыйсыз? Терлек саны кимү зәйдән Азнакайдагы яңа сөтчелек комплексына 2000 баш сыер җибәрелү белән бәйле дип аңлаттылар. Рөстәм Минниханов мәсьәләне хәл итеп, сыерлар санын арттырырга кушты. Зур кунаклар бүген төребездә. Гимназия бинасы. Соңыннан Рөстәм Минниханов Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясына юл алды. Яңа уку елында ул балаларның төзекләндерелгәннән соң кабул итә. Мәктәпне бер ел эчендә яңартканнар, моның өчен 220 миллион сум акча бүлеп бирелә. Инженерлык шелтәрләрен, коймаларын, фасадын алыштыралар. Хәзер уку йорты милли бизәкләр белән дә игътибарны җәлеп итә. Төзекләндерүдән соң мәктәптә иркен ял урыннарда барлыкка килә һәм инде бу да милли тәрбия бирүгә үз өлешен кертә. Әйтик, менә бу стенада татарча республика картасы урнаштырылган булса, ә менә бу почмакка заманча электрон такта куелган һәм инде монда татар халык мәкалләре, татар язучыларының эшчәнлеге белән, иҗатлары белән танышып була. Бу районда татар телендә белем бирелүче бердән-бер уку йорты. Быел монда 360 бала укыячак, 30 мөгаллим эшли. 15 бала артты. Башка класслар, якын тирәдәге ата-аналар гимназия бетән карашын карый башладылар. Үзләре укыган, татар телен белгән ата-аналар үз балаларын уже безнең гимназиягә алып килә башладылар. Гимназиядә татарларына түгел, башка милләт балалары да бик теләп татар телен өйрәнәләр. Төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашып призлы урыннар яулыйлар. Хәзер инде гимназиябызга матур ремонт ясалгач, кабинетларыбыз заманча җиһазландырылгач, үзебезгә булган таләпләрне тагы да югарырак куябыз. Дәрестән тыш чараларны монда тулысынча татар телендә алып баралар. Уку йортының төп максаты да милләтебез үзенчәлекләр белән таныштыру. Безнең тәрбия эшләре татар телендә генә алып барыла. Һәр вакыт шушы татар телендә татар халык йоласына, традицияләргә карата без инде басым ясыйбыз һәм инде бу милли үзебезнең татар йола гореф-гадәтләребезне дәвам итәргә тырышабыз.
Дулкын дип аталган яңа бассейн янында Татарстан рәисен районның алдынгы спортчылары каршылый. Биредә бүген әлеге объектны кулланылышка тапшырдылар. Рөстәм Миңнеханов искәртүенчә, Татарстанда хәзер 11 000 спорт объекты халыкка хезмәт күрсәтә. Очень приятные события. Вводится новый бассейн по республике у нас. Вот мне справку дали, 286 чаш для бассейнов. И, конечно же, этот вид спорта, он не только спорт, это здоровье. Я всех вас поздравляю. Хаммагызны да кылдым. Хаммагызга да исәнлек, саулык, игелеген күргән насип булсын бу йөзү бассейнының. Рәхмәт сезгә. Наша мечта о большом бассейне тоже сбылась. Спасибо, Рустам Нургалич, бик зур рәхмәт сезгә. Тиз арада узган ел башлап, быел битердек. Төзүчеләргә бик зур рәхмәт. Рөстәм Миңнехановны биредә булдырылган мөмкинлекләр белән таныштырдылар. Ике бассейнда көрәш, баскетбол, волейбол белән шөгыльләнүчеләр дә үз көчләрен ныгыта ала. Бер ел эчендә төзегәннәр, бәләкәй балалар белән дә килергә була, алар өчен бәләкәй бассейн ясаганнар. Дулкын районындагы икенче бассейн монда елына 227 000 кеше шөгыльләнә алачак. Зәй районыннан Рүзәл Шарипов, Рамил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов Зәйгә килгәч, Бөек Ватан сугышында катнашкан Леонид Мачтаков белән очрашты. Ул республиканың энергетика тармагы ветераны. Бу көннәрдә бер юлы ике бәйрәмне билгеләп үтә. 18 августта аңа 100 яшь тулды. Ә бүген Курск дугасында җиңүгә 80 ел. Рөстәм Миңнеханов ветеранны юбилее белән тәбрикләде, хәлләрендә сорашты. Зәй ГРЭС электр станциясын төзегән елларны искә алдылар. Рөстәм Миңнеханов Леонид Мачтаков янына 3 ел элек тә килгән иде. 100 яшәр бабай Сталинград, Курск дугасы сугышларында, Мәскәү янындагы хәрби бәрелешләрдә Украина, Румыния, Болгария, Югославияны азат итүдә катнашкан. Исеме республика энергетикасы тармагы тарихына да кирип кала. Ул гомеренең 37 елын электр станциясендә эшләүгә багышлый. Башта инженер, аннары директор урынбасары була. Аның җитәкчелегендә Зәйдә берничә социаль объект төзелгән. Татарстан рәисе бүген аңа Россия вице-премьеры Александр Новокның да теләкләрен җиткерде. Уважаемый ветеран наш, приветствую. Вот как мечтали встретить столетие вместе, да? Спасибо за такой высокий счет. Вице-премьер Новак, у него день рождения сегодня. Да? Да. И он говорит, я, говорит, не смогу приехать. Мы же вместе с вами были, да? Он говорит, передайте поклон уважаемому энергетику. 1943 елның 23 августында Курск дугасындагы бәрелеш тәмамлана. Ул Бөек Ватан сугышы тарихына иң күп кан кыйгыч көрәшләрнең берсе булып кирип калган. Курск дугасы немец генералларының алынмый калган Сталинград өчен үче була ди тарихчылар. Татарстаннан 49 000 кеше җиңүгә үз өлешен керткән. Республика премьеры Алексей Песошин әлеге истәлекле дата уңайына халыкка мөрәҗәгать юллады. Бөек Ватан сугышы тарихында Курск дугасындагы бәрелешләр 50 көн һәм төн дәвам итеп Харьковны азат итү белән төгәлләнгән. Бу 80 ел элек Курскта Совет халкына җиңү китергән батырларны искә алу көне. Хөрмәтле ветераннар, сезгә ныклы сәламәтлек, озын гомер һәм бәхет телибез дилә Алексей Песошин мөрәҗәгатендә. ТНВ фондында Курск бәрелешендә катнашкан кешеләрнең уникаль истәлекләре саклана. Кан кыйгыч бәрелешне үз башыннан кичергән каһарманнар турында Чулпан Касыймова репортажы. Ватнага Алты көнмә сугыштык, ашамыйчы, ичмичә. Хыснулла Сайфуллинның сугыш хатирәләре үлем белән күзгә-күз очрашу, ачлыктан интегүләре белән бәйле. Фронтка ул 17 яшендә китә, минометчы була. Көненә җәяү 30-40 чакрым юл үтәргә туры килгән. Тулы, Орел шәһәрләрен азат иткәннән соң 1943 елда Курскка килеп җитәләр. 5 солдат белән окопта ятканда өстебезгә снаряд төште дип искә ала ветеран. 3 хәрби шунда ук һәлак булган. Хыснулла Сайфуллинның 2 аягы яралана. Белмим мен ярты сәгать ятканымдырмы, 1 сәгатьтірме, таң кычкырам, санитар дип. 2 мужик килеп инде, носилка белән салып алып киттеләр. Бу үзебезнекеләр була. Госпитальдә табиб аякларын кисәргә ди. Әмма Хыснулла Сайфуллин моны эшләмәвен сорап ялвара, калдыралар. Биредә дәваланып ятканда немецлар хастаханәгә һөҗүм итә. Хыснулла Сайфуллин исән кала. Әмма хәрби хезмәткә яраклы булмый инде. 1944 елда туган ягына Зәй районы 4 Мунча авылына кайта. Җиңү көнен биредә каршыла. 6 ел элек Фәррах Хәйретдинов турында репортаж төшергәндә безгә ул кулындагы сәгатен күрсәткән.
иткән иде. Аны баш командующий Жуков разведкадагы нәтиҗәле эше өчен бүләк иткән була. Күп еллар узгач, хәлиткеч сугыш барган урыннарны ветеран кабат күреп кайткан. Разведкада без армейский разведчикбез. Безне шул һәр көнне коя зазан тибирәләре барга коя бар кайтып доложить итәсең. Жуков Маршанта Зия, 8 командиры белән үлбеттеләр алар Рокоссовский, Василевский. Командирлары да сугышның хәлиткеч минутлары да исендә була. Кеше кырылды гына диде ул. Курск янындагы сугышны юкка гына тарихтагы иң көчле танк бәрелеше димәгәннәр. Анда 13 000 танк катнаша. Буланы гитлерның шуй ичендә эшләмәкче. Даже кайбер солдатлар топшки белән килгәннәр иде, ботинки дә кимәгәннәр. 49 көн барган бәрелешләрдә Татарстаннан 49 000 солдат катнашкан. Касым Сәлим Гәрәев ул чакта 19 яшьлек элемтәче була. Шыбыклар өзелеп элемтә юкка чыкканда, нәкъ менә алар ярдәмгә килгән. Тавыш кычкырды. Немецлар димәшет. Алар бик күп 30лап. Алар җыгылган килеш, винтовка белән безнең бу эшебезгә дә нашетты. Уаяққа дәкте менә. 17 яшендә үк Советлар Союзы герое исеменә лаек булган Борис Кузнецов сугышка 1942 елда алынган. Курск дугасына 1943 елда килепләгән. Я уничтожил несколько немецких танков. Очень много живой силы немецких войск. Салихов Гатаула Салихович, награжденный в 1943 году именно за участие в Курской битве. Курск сугышындагы батырлыклар өчен 3 Татарстанлылыга Советлар Союзы герое исеме бирелә. Алар Гатаула Салихов, Әмин Мифтахов һәм Михаил Фомин. Утадам вагон читенә, җилләр киядер битемә. Курск сугышы 1943 елның 5 июлендә башланып 2 айга якын дәвам итә. Тарихка утлы дуга дип кирип кала. Бөек Ватан сугышының иң дәһшәтле кан кыйгыч бәрелешләренең берсе була. Аның беренче атнасын Советлар Союзы герое генерал-лейтенант Гани Сафиуллин 7 көнлек тәмук дип атаган. Курск сугышында җиңәр өчен 50 көн вакыт кирәк була. Шуннан соң Гитлер Советлар иленә бер һөҗүмдә ясый алмый. Чулпан Касымова, Яңа гасыр каналы. Тапшыруны без бергә дип аталган махсус сәхифә белән дәвам итәбез. Анда без СВО зонасында эшләүче журналистларның репортажлары турында сөйлибез. Донбасста яшәүче халыкның тормыш шартларын һәм аларга нинди сынаулар белән очрашырга туры килүен дә күрсәтәбез. Бүген Белгород өлкәсендәге фаҗигале хәлләрне җиткерербез. Украина хәрбиләре 2 тапкыр Лава авылындагы шифаханәгә һөҗүм иткән. Бу хакта Белгород өлкәсе губернаторы сүзләренә сылтама белән федераль каналлар сөйли. Дроннар, гранаталар атканнан соң шифаханәгә зыян килә. Тәрәзәләре ватылган, әмма ВСУны бу гына туктатмый ди алып баручы. Соңрак алар шифаханәгә тагын шартлаткычлар җибәрә. 2 ират шунда ук һәлак булган, тагын бер кешенең гомере табиблар кулында өзелә. Донбасста махсус хәрби операция дәвам итә, чөнки без үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Исегезгә төшерәбез, Донбасс халкына ярдәм итәргә теләүчеләр контракт буенча хезмәткә языла ала. Килешү 1 елга һәм аннан да күбрәк вакытка төзелә. Контракт буенча хезмәт итүчеләргә, аларның гаиләләренә акчалата түләү каралган, тору урыны буенча хәрби комиссариатка мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Экранда күрсәтелгән бердәм телефон номерына шалтыратып һәм Герой Татарстана дигән сайттан да мәгълүмат алып була. Башка темаларга күчәбез. Бу көннәрдә Идел буе төбәкләрендә кырау төшү ихтималы. Россия гидрометеорология үзәгендә шулай дип хәбәр итәләр, әмма Татарстан синоптиклары әлегә республикада кырау фаразламый. Ул күбрәк Идел буе федераль округының төньягында булачак диләр. Анда температураның -1-гә кадәр төшүе мөмкин. Бездә дә акрынлап суыта башлады. Бу атнада кайбер төннәрдә +4 градуска калачак. Татарстанда яшәүчеләргә ай сайын бирелә торган матди ярдәм киләсе 3 ел өчен алдан ук индексацияләнергә мөмкин. Бу яңалык кемгә кагыла һәм кемнәрнең акчалары артачак? Моны Реальное время интернет газетасындагы мәкаләдән белә аласыз. Менделеевск районындагы аммоний заводында автомобильләрдән чыккан төтенне чистарту өчен реагентлар җитештерү цехы ачылачак. Бүген әлеге оешмадагы яңа проектларны Рөстәм Миннехановка да тәкъдим иттеләр. Менделеевскида Татарстан рәисе капиталь төзекләндерүледән соң эшли башлаган хәрби комиссариат бинасын да карады. Социаль мәдәни объектларга да барды. Тулырак Рания Абдрахманова.
32 тысячи производственная мощность в год. Аммоний җәмгыятендә Рөстәм Миңнехановка яңа проектларны тәкъдим итәләр. Аларның берсе дизель ягулыгын кулланучы транспорттан чыккан төтенне чистарту өчен реагентлар җитештерүче цех. Ул быелның октябрендә эшли башларга тиеш. Биредә елына 32 мең тонна реагент әзерләнәчәк. Рәсми кунакларга сыек углекислота җитештереләчәк мәйданчыкны да күрсәттеләр. Аммоний Европадагы ашлама җитештерүче иң зур оешмаларның берсе. Ел сайын миллион тоннадан артык азот ашламасы ясыйлар. Предприятиедә 1390 кеше эшли. Уртача 103 мең сум хезмәт хакы алалар. Рөстәм Миңнеханов хезмәт коллективы белән дә аралашты. Яшь белгечләр рәискә үзләрен кызыксындырган сорауларын бирде, проблемаларын җиткерде. Рөстәм Миңнехановтан хуплау сүзләрен дә ишетәләр. Нельзя ли вот от республики при помощи каких-то республиканских или федеральных программ поддержать строительство социального жилья? 2 60-квартирных дома в том же микрорайоне начинаем строить на следующей неделе уже. Благодаря вашей поддержке получился такой прекрасный объект. Монысы районның хәрби комиссариаты 65 ел элек төзелгән. Быел капиталь төзекләндерелгән. Ремонт эшләре 50 миллион сумга төшә. Рөстәм Миңнеханов башкарылган эшләрне бәяләде. Контракт буенча хәрби хезмәткә барырга теләүчеләрне сайлап алу бүлмәсен карады. Это уже продукция для автомобилей КАМАЗ. Рөстәм Миңнехановны өй янындагы эш проекты белән дә таныштырдылар. Аның нигезендә Менделеевскида сәнәгать объектлары эшли. Әйтик, Блик оешмасы автомобильләр өчен үткәргечләр җитештерү белән шөгыльләнә. Районның иҗтимагый социаль объектлары белән таныштыруны дәвам итеп, Рөстәм Миңнехановка 3-нче номерлы химия технология лицейын күрсәттеләр. Монда да быел капиталь ремонт булган. Җиһазларны тулысынча яңартканнар, уку кабинетлары заманчалаштырылган, лицей тирәсе төзекләндерелгән. Бәйгедә җиңеп чыктык һәм грантка булдык. Менә бу милли киемнәр шул акчага тегелгән. Атмосфера чатырын Рөстәм Миңнеханов катнашында тантаналы төстә ачтылар. Чыгышында Татарстан рәисе шәһәрдәге үзе күргән эшләргә бәя бирде. Посетили завод Аммоний, посмотрели, в каком он состоянии, какие планы. Посмотрели несколько объектов, особенно вот этот лицей, который вообще преобразили. Мы видим, как преображается город. Мы радуемся вашим успехам. И, конечно же, впереди еще большой путь, чтобы Менделеевск был востребован, конкурентен, и все для этого будет делаться. Анары Рөстәм Миңнехановка чатырның эшен күрсәттеләр. Монда махсус хәрби операциягә багышланган фотокүргәзмә урын алган. Рәискә тиздән бу чатырда әдәби театр фестивале узачагында сөйләделәр. Менделеевск районыннан Рания Абдрахманова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Россия нефть һәм газ сәнәгатенең атказанган хезмәткәре Татарстанны һәр авылына газ кертү эшен башлап йөргән Рафкат Кантюков юбилеен билгеләп үтә. Аңа бүген 70 яшь тула. Ул 2 дистә елдан артык Газпром Трансгаз Казан җәмгыятен җитәкләде. Зенит Казан волейбол клубы президенты булды. Рафкат Кантюков республика ил дәрәҗәсендә югары бәйләнгән шәхес. Башкортстанның Кантюковка авылында туып, Татарстанның газлаштыру сәнәгатендә тирән эз калдырган җитәкче турында киләсе репортажыбыз. Под ваши аплодисменты, друзья! Я как-то сказал Рустаму Нургалиевичу в прошлом году, ну, не подумав сказать не мог я подумав, наверное, сказал, Минибаев в Казани, газопровод пускали. Я говорю, числа 20 августа надо будет этот газ подать. Вот я, что мог, Рустам Нургалиевич, обещание газовики выполнили. В преддверии юбилея мы все выполнили. Әйтә икән үти. Рафкат Кантюковның шәхесен бәяләр өчен шушы бер сыйфатын атауда җитә дигән белүчеләр. Шуңа степ һөнәри осталыгы, оештыру сәләте республика өчен әһәмиятле, шул ук вакытта катлаулы, зур җаваплылык таләп иткән газ тармагын уңышлы җитәкләргә нигез булып тора да. Мы можем сейчас газ подать отсюда, если необходим вопросы. Бу беренчедән шушы җирлектә 50 елга, 100 елга җитәрлек газ була. Икенчесе бу ышанычлы, яхшы итеп эшләнгән. Рафкат Кантюков Башкортстанда туган, хезмәт юлын токарь булып башлый. Ямбург газдабычы җәмгыятендә эшләгәндә үзен максатчан хезмәткәр буларак таныта. Газ хуҗалыгындагы теләсе кайсы мәсьәләне хәл итә алырдай белгеч буларак Минтимер Шәймиевкә нәкъ менә аны тәкъдим иткән булалар. Татарстанда 1995 елда башланган газлаштыру программасын Рафкат Кантюков күтәреп ала һәм тормышка ашыра. Күмер, утын ягучыры артта кала. Кантюков показал себя с первых дней настоящим профессионалом, замечательным руководителем. Не очень разговорчив, но работать умеет. И с людьми ладит,
и авторитетом обладает. Самое главное, что ценно в Рафкате Абдулхаевиче, он сильный организатор. Занимаясь производством, всегда заботился о человеке и не только своего коллектива, а более масштабно. Он осознавал, что программа сплошной газификации республики – это впервые в России. Это не просто производственная задача, это важное событие для народа. Жалап отырмайық, но вақыт еткені. Халыққа суық күнлерді бір 10-15 күн болса, уже нете башлайды. Қиынырақ обеспечивать. Қазан ішінде Петряш районы, Высокогорский, Лаиш, пригород Қазан үшін бик зор іш бұл. Келешекте Курыкмыша заводлар Қазан янында эшләргә була, үйләр салырга була. Рәфкат Кантиков җитәкчелегендә җәмгыять хәйриячелеккә алына. Болгар Зия утрау шәһәрчеген торгыза башлагач, мәдәни мирас объектлары һәм йортларга газ кертелә. Газ бөтенләй булмаган утрауда бу эшне 2 ай эчендә башкарып чыгалар. Красиво у вас, чистенько здесь. Шулай авыллар, шәһәрләр, сәнәгать предприятиеләре өчен зур проектлар гамәлгә куела. Авылдагы гади бер йорт булсынмы, зур сәнәгать оешмасымы, аларны газ белән тәэмин итү өчен 20 елдан артык Рәфкат Кантиков җаваплы була. Новые площадки, Алабуга, Иннополис, Нижнекамский куст, Казанский куст. Ведь по большому счету в период его работы были решены большие системные вопросы по обеспечению газом республики. Мы же крупнейший потребитель в стране газа. Инфраструктурно, там 30 лет назад это было, может быть, половина того, что мы потребляем сегодня, мы могли бы потреблять. Были реализованы большие крупные проекты, и это дало возможность развитию нашей экономики. По газу у нас были всегда проблемы, и в то время особенно «Газпром». Газ мәсьәләсендә ул чорларда проблемалар күп иде. Рәфкат Абдулхаевич Түбән Кама нефтехим эшендә, Иннополис, башка төбәкләр эшендә күп эш башкарды. Аның хезмәттә булган энергиясе, зур тормыш тәҗрибәсе предприятиеләрне газ белән тәэмин итү эшендә зур нигез булды. Сәламәт булсын, эшләрендә уңышлар булсын. Бик булган кеше ул. Рәфкат Абдулхаевич яркий, талантливый руководитель. И с него берут пример и на него равняются. Рәфкат Кантиковның күп еллык нәтиҗәле хезмәте республика ил күләмендә югары бәяләнә. Ул Россия һәм Татарстанның дәүләт бүләкләренә ия. Работать и работать на дальнейшее, где бы мы ни трудились. Рәфкат Кантиков җитәкчелек иткән чорда республика газ мотор ягулыгы базарын үстерү буенча пилот төбәк буларак сайлап алына. Ул 4 тапкыр дәүләт советы депутаты булып сайлана. Особо хочу отметить вашу активную работу в избирательном округе, широкую благотворительную и меценатскую деятельность. Вы знаковая фигура также в развитии профессионального и массового волейбола в Татарстане. Могу подтвердить это как президент Федерации волейбола республики. Во многом именно благодаря вашим усилиям наша волейбольная дружина стала одной из самых успешных в Российской Федерации и в Европе. 11 тапкыр Россия чемпионы, Чемпионнар лигасында 6 тапкыр җиңүче булган Россиянең иң күп җиңү яулаган Зенит волейбол клубын Рәфкат Кантиков 2004 елдан җитәкли. Надо все брать, чтобы действительно ни у кого сомнений не осталось, что мы настоящие чемпионы. За это время команда добилась огромных побед. Так держать, дорогой Рәфкат. Уважаемый Рәфкат Абдулхаевич, поздравляю вас с замечательным юбилеем. Желаю и дальше оставаться глубоко уважаемым, здоровым, любимым всеми нами Абдулхай Ула Рәфкат. Мы очень благодарны. И сегодня Рәфкат Абдулхаевич активно в нашей команде, принимает участие в больших наших проектах. Советом, своими связями он был и есть очень полезный человек. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа гасыр каналы. Әргә шундый хәбәрләр иде, хәзер һава торышы фаразы, аның белән Рәдис Гарипов таныштырыр. Сау сәламәт булыгыз.
Исәнмесез, сезнең белән студияда Рәдис Гарипов. Данил Мастерда үзегез теләгән корпуслы җиһазны эшләтү җәй көне арзанрак. Лето промокодын әйтегез һәм индивидуаль заказга 20% ташлама алыгыз. Казандагы 267-166 телефоны буенча хәзер үк шалтыратыгыз. Татарстанда салкынча комфортлы һава торышы урнашты. Яндекс погода мәгълүматлары буенча Бөгелмә, Баулы, Азнакайда киләсе төндә температура 5 градуска кадәр төшә. Ә көндез температура 16 градус көтелә. Чаллы, Түбән Кама, Алабугада шулай ук аязучан болытлы була. Төнлә 6-8, көндез 16 градус җылы. Әгерҗе, Менделеевск, Актанышта яңгырлар фаразланмый, әмма башка районнарга караганда салкынрак була. Температурага килгәндә төнлә ул хәтта 3 градуска кадәр төшәргә мөмкин. Көндез 16-17 градусны тәшкил итәчәк. Арча, Кукмара һәм Балташ районнарында синоптиклар төнлә 5-8 градус, көндез 16-17 градус булачак дип фаразлый. Булгар, Чүпрәле һәм Буада төнлә җылырак, 11-13 градус. Әмма урыны белән яңгырлар яварга мөмкин. Көндез 17 градуска кадәр җылы. Әлмәт, Чистай, Мамадышта алмашынучан һава. Яңгыр вәгъдә ителми. Төнлә 6-10, көндез 16 градуска кадәр җылы булачак. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Lilians – это красивая, качественная, а главное удобная одежда для дома и отдыха. Чтобы продлить лето, до 31 октября мы запустили акцию. Скидка 30% на весь летний товар. Ждем вас по адресам ТЦ Паркхаус 1 этаж, ТЦ Южный 2 этаж. Lilians Казан тегү фабрикасы яшь, динамикалы үсештәге компания. Җитештерүне киңәйтү һәм яңалык кертү заман белән бергә атларга зур илебезнең бөтен төбәкләрендәге клиентларның ихтыяҗларын канәгатьләндерергә мөмкинлек бирә. Казанда киләсе тәүлектә һава торышы әллә ни үзгәрми. Алмашынучан болытлы булачак. Явым-төшем шулай ук фаразланмый. Төнлә якынча 12 градус, көндез тагында салкынайта, 15-17 градус көтелә. Салмак җил төньяктан исәчәк. Атмосфера басымы нормада 751 мм. Һаваның дымлылыгы якынча 50%. Җирнең магнит кыры тыныч. Акташ Инвестстрой махсуслашкан төзүче компаниясе Урта Кабан күле ярында Алтын яр торак комплексы тәкъдим итә. Җентекләп уйланылган планировка һәм ландшафт дизайны белән төзелгән ишек аллары. Августта фатир алучыларга 700 меңгә кадәр ташлама бүләккә. Телефон 216-68-68. Как в сказке «Озеро у дома». Зеленый сказочный бульвар. Моя мечта – не оторваться. Хочу квартиру в Алтын-Яр. Покупая квартиру сейчас, получаете скидку до 700 тысяч рублей. 216 68 68.